Biz Gülsinin bilen özümüzne ayrım jırшы деп ертәбіз инде. Күбрәк Гөлсиннең теләгеннән тора инде. Каморка деп әйтәбез бит инде. Жылы жырап чыктым мен. Күңелем шуңа маңалы. Лилия сразу юк диде. Венера хатнайда сөйләшеп карыйм ди. Әкилгәч аларның кайфлары төшергә мөмкин. Оп. Менә. Сәлам дуслар, сезнең белән мин Айгөл Борханова һәм сез Килде китте шоу тапшыруының яңа чыгарылышын карыйсыз. Бүген бездә кунакта Рәшит Вахапов исемендәге фестивальнең йолдызы, мөлаем, гел елмаеп торучы артист Азат Абитов. Сәлам, Азат. Сәлам. Азат Абитов. Жанга сарамай булып ята торган тавыш иясе. Хәләл җефете белән кыз бала үстерәләр. Иң яраткан шөгыле футбол уйнау. Үз кеше. Кәҗәмегез йолдызлыгында туган. Ничек хәлләрең? Аллага шөкер, рәхмәт. Сездә ничек? Аллага шөкер, рәхмәт. Бик зур. Миннән күп сорамыйлар. Соравың өчен рәхмәт. Ничек җәйләр үтә җәйләрендә башланды? Ничек үтә җәйләрең? Җәйләр әйбәт үтә инде. Шунда ял итеп тә, эшләп тә күбрәк эшләп инде. Күбрәк теге артист кеше булгач күбрәк уйлыйсың. Җәй бит инде безнең теге сезон арасы. Яңа сезон турында уйлап йөриш. Ничегрәк нәрсә куерга икән дип, нәрсә язарга икән, нәрсә җырларга икән дигән уйларда гел. Шулайрак үтә. Бәлки бераз безгә аның серләрен ачып җибәрерсең. Серләр дип инде әлегә ничегрәк чыгып китергәсен уйлыйбыз концертларга, чөнки бер-ике тәкъдим дә бар безнең. Бергәлектә эшләргә ансы инде сер. Ничек буласын белмибез әлегә инде. Җырлар белән дә без шаккатырга тырышабыз җырлар белән. Җырларга яңалык истәргә тырышабыз. Яңа җырлар алырга тырышабыз. Инде онытылып өлгергән җырларда алырга тырышабыз. Мәхәббәт шушыдыр җыры чыкты. Мәхәббәт шушыдыр мәсәлән, шундый җырларның берсе. Күптән яратып йөргән җыр һәм андый күптән яратып йөри торган җырлар әле безнең бар. Ярый, димәк без көтеп калабыз. Бездә. Барыбыз да көтеп калабыз. Миңа калса без синең белән уенның кагыйдәләренә күчәргә әзер. Кагыйдәләрне сөйләп китәм. Мин әзерләгән сораулар барысы да синең турында. Әгәр дә син сорауга дөрес җавап бирәсең икән, без киләсе сорауга күчәбез. Әгәр дә син ялгышасың икән, сиңа җәза үтәргә кирәк була. Дөреслекә әйтергә яки гамәл кылырга. Синең ике подсказкаң бар. Беренчесе, дустыңа яки якын кешеңә шалтыратып, 1 минут эчендә дөрес җавапны белергә. Икенчесе, миңа матур итеп күз кыссаң, мин ике дөрес булмаган җавапны әйтәм. Сораулар синең турында. Җавапларны син беләсеңдер инде. Әзерме син? Олай җиңелгә шагы инде. Әзер әйдә. Күрербез ничек икәнен, киттек. Беренче сорауга күчәбез. Казанда беренче тапкыр кайчан концерт куйдың? Кайсы көн иде икән бу? 22 февраль, 24 февраль, 26 февраль, 28 февраль. Үземнең концерт нәйме? Әйе. Сольный концерт беренче. Әйе. 22, 24, 28, 26 тагын бар. Нишәптер 28 шикелле тора. Әйдә 28 булсын. 28 дип алабыз, әйме? 28 февраль, әйе. Тагын уйлап бетерәсең килмиме? Уйлап бетердем, әйе. Уйлап бетердең? Ярар, киттек, дөрес җавап. 28 әлбәттә. Сине әзрәк кенә бурып җибәреп булмады әле дөрес булмаган җавапка. Әйбәт кенә булган икән ул. Менә беренче концерттан синең хис кичерешләрең нинди икән? Хәтерлисеңме икән? Ничегрәк үтте ул? Ул бит тәүге тапкыр, беренче тапкыр басасың сәхнәгә. Сольный концерт белән дип әйтәм инде мин. Иң беренче чиратта инде ул курку хисләре иде. Аннан соң ул дөресен әйткәндә бик зур эштә үтте. Чөнки без анда яңа ансамбль җыйган идек. Мин вакытта мәдәният институтында укыган идем һәм андагы менә студентлар арасында, үземнең курсташлар арасында Әлфис исемле егет, барабанчы егет, хәзер Венгриядә йөри ул. Аның белән без тупладык ансамбль. Анда 4-5 кешедән бугай. Һәм без алар белән атнасына 2 тапкыр җыелышып, бер шундый каморка дип әйтәләр бит инде. Шунда җыелышып уйныйдык без анда 4 ялгышмасам 4 татар җырын яңадан эшләп чыккан идек. Ноталарсыз теге ишетеп кенә, шуңа күрә гел эштә үткән иде, шуңа күрә башлап курку хисләре сизелмәде. Аннары
сәхнәгә чыгар алдыннан гына менә теге күргәч, менә анда филармониядә, безнең филармониядә телевизор тора. Һәм анда күргәч, халык килгәнен, булар барсы да минем концертка килгән бит дип уйлый башлагач, куркыта башлаган иде. Аннан соң Аллага шөкер, команда көчле иде инде. Бөтен нәрсәне аны дип әйтерлек Рифат Ахметовичның командасы, безнең элекке продюсерның командасы эшләп чыкты. Миңа инде җырлар эшлисе генә калды һәм сәхнәгә чыгып җырлыйсы калган иде. Ну шулай да җылы-җылы җырлап чыктым да мен. Җылы-җылы? Әйе, мен анда чуваш телендә җырлаган идем, нигә башлап шунда җырлаган идем. Менә шушы концертта иде инде ул. Аннан соң җырлап бетергәч, әле мин теге дулкынланасың бит инде, җырлап бетергәч, мин әле тагын икенче җырны игълан иттем. Икенче җыр гына түгел, Гөлсирин белән дуэтны игълан иттем. Үзем игълан иттем, сәхнә артына карыйм, Гөлсирин тегендә баскан, тапочка өстендә генә, киенмәгән, йөгерә башлады тегендә. Арал баручы Илнас Михайлов чыгып да, Азат, син дулкынланасың, әйдә безнең хәзер тәнәфес бит дип, шулай кертеп җибәргән иде. Аллага шөкер, әле андый сүзләрдә булган, андый кешеләрдә булган, әзрәк кенә үзеңә сиңа Аллага поддержка. шөкер, әйбәт кешеләр очрап торды. Ярый, алда да шулай булсын. Синең белән инде хәзер җәзага күчмибез. Келесі сорауга күчәбез. Киттек. Беренче сорау җиңел булды. Миңа калса икенче сорау бераз гына авыррак булыр. Тыңла җилне җыры клибында ничә тапкыр кар атышасыз? Анда сез бер моментта кар атышлы уйныйсыз. Ничә тапкыр? Әйе. 4, 6, 8 яки 10. 4. 4. Тиз шулай алдык җавапны. Ну, шулай булган инде, 4 булган. 4 тапкыр. Бер җавап. 4 түгел 6. 6 булган. Менә хәзер рәхәтләнеп күчәбез дәреслек яки гамәлгә. Ышандым мин бу сорауга, ышандым шундый булыр дип. По сценарию 4 кенә булган тише. Күбрәк кирип киткән ахырсы. Гамәлләр авырманы? Кызыклы дип әйтергә. Кызыклы. Әйе. Кызыклы булса идек гамәл. Мин Гөлсирингә сораулар бирдем. Аның турында сораулар бу. Әйе. Әлеге тапшыруга әзерләнгәндә инде. Һәм шулык сорауларны хәзер мин сиңа бирәчәкмен. Ул җавапларны язганда син ишетмәгәнсең дип мин ышанып калам. Һәм аның җаваплары белән синең җавапларны без чагыштырачакбыз. Күпме кадәр беләсең икән аны? Ничә сорау була? 5 сорау. Дуска шалтыратып була бит. Гөлсирингә шалтыратасың. Хаты минем дус. Юк инде әйдә үзең генә әйтеп кара, киттек. Хатын дус була әйбәт инде ул. Әйе. Әйе. Киттек. Беренче сорау әйме, мин аңа бирдем. Бала вакытта кем булырга хыялланган идең икән? Беләсең икән? Гөлсирин бала. Әйе, Гөлсирин. Әйе. Җырчы. Җырчы дип уйлыйсың? Киттек, тыңлыйбыз, нәрсә дип әйтте икән? Нишләптер кечкенә вакытта мин повар булырга дип хыялланган идем, ул минем 1-2 айлык кына хыял булды бугай. Аннан инде барыбер шул җырчылыкка сәхнә тормышы. Аны белмәгән. Менә шулай. Син дә Гөлсиринне әзрәк кенә яңа яктан ачасың, әйме? Гөлсириннең балачагындагы 2 айны белдем хәзер. Әйе, 2 айны. Әйе, киттек. Киләсе сорау әйме? Яратып ашаган баллы ризыгы нинди? Менә төрекләрнең ризыгы бар, менә исемдә, менә Гөлсиринде исенә төшермәскә может инде. Пахлава. Пахлава микән? Так, баллы. Яра пахлава булсын. Пахлава булсын. Ярар. Әйдә тыңлыйбыз. Икенче сорау турецкий пахлава, прям турецкий. Прям турецкий. Инде пекарняда сатыла торган каприз дигән бер ризык. Аны Азат белергә тиеш, наверное, инде. Заманда күп ташыдым. Гөлсинаны ашыдырым мин. Менә булда шулай дисең, шулай заманда шулай ашыдыр дип әйме? Әйе. Өченче сорау, менә инде ни бирдем. Азат бүләк иткән иң кадерле бүләк нинди? Азат бүләк иткән иң кадерле бүләк псидер. Дөрес. Азат миңа песи бүләк итте. Күчәбез киләсе сорауга. Иң яратып кигән киемең нинди дип сорадым?
Гүлсиринең Әйе, Гүлсиринең иң яратып кия торган киеме нинди икән? кием бу сәхнәдә керә, көндәлек киемдә Бөтенесе, керә. бөтенесе. Бөтенесе. Киен. Джинсы да свитер булсын. Джинсы да свитер булсын, киттек тыңлыйбыз. Иң яраткан киген киемем дөресен әйткәндә даже әйтә алмыйм. Иң җайлы кием. Joylı кием. Главное, joylı булсын. Главное жайлы. Әйе. Һәм соңгы сорау. Мәктәптәге дустының исеме кем? Якын дусты була инде бу. Хатын кыздыр инде ул. Хатын кыз. Кем дип сөйләй икән ул? Рамилә исемле бар, улсы күршесе микән? Гөлназ. Рамилә булсын, бүтән исемнәр белмим. Рамилә бүтән исемнәр белмим. Рамилә исемле Кыз. кыз. Әйдә киттек тыңлыйбыз. Мәктәптәге безнең мәктәптә без мәктәпне 9 кыз бетердек. Шуңа күрә аерым алып бысысы белән генә дус идем дип әйтеп булмый, барысы белән дә дус кызларым бит инде алар минем. Но Гөлназ исемлесе белән якынрак аралашкан кебек. Менә шулай. Гөлназ булган. Гөлназны әйттең син әйттең. Әйе. Әйе. Ярый, әйбәт беләсең инде димәк. Бу сорауларга да җавап Ничәсенә бирдең. дөрес бирдемсең янында? 3-3-сенә 4-сенә. Менә бит. Менә 5-тән 3-се 4-се дөрес булды. Әйбәттер инде. Афәрин. Рәхмәт. Афәрин. Киттек. Күчәбез киләсе сорауга. Азат Абитов Гөлсирин Абдуллинадан ничә сантиметрга озынрак икән? 34, 33, 32 яки 31 сантиметрга. 34. 34? Әйе. Ярый. Мин Сез кайын информацияны алдыгыз? интернет социаль шелтерләреннән. Әйе. 34 дип уйлыйм мин. Әйе. Киттек алайса 34 дигән җавапны алдык. Бер җавап. 33-кә. Беләсеңме монда нәрсә дигәннәр? Сезне ВПН кабызына булгандыр. Әзерәк дөрес түгел. 1 сантиметр. Әйе. Гөлсиринне 156 дигәннәр, сине 189 дигәннәр. Син ничәсең? 184. Син 184 мени? Әйе. Гөлсирин 150. Дуслар, ялгышасыз Азатны озын дип. Әйе. Гөлсирин 150. 150. Әйе. Язып куйыгыз үзегезгә. ВПН. 150, син 184 әйме? Әйе. Шуңа 34 инде ул. Әйе. Нәре дөрес түгел ди программа буенча. Әйдә мин сиңа бер кызык гамәлне бирермен. Ярар. Әйме? Ярар. Ярар. Киттек. Син бик каты футбол уйнарга яратадыр, әйме? Әйе. Хәзер инде футболны кырыга куеп торып, җыр белән шөгыльләнәсең. Менә футбол трюкларын ничек хәтерлисең икән? Безгә шуны күрсәтеп кит әле. Башлыйбыз. Так, главный пленкалар җитсен. Оп! Почти! Бә! Тагын бер хәле. Булмады бу? Оп! Менә! Ах! Ну почти. Ну иде башкасын берәр трюк бәлки. Нәрсә тагын хәтерлисең? Юк, син монда кадәр шимәй инде аны. Атып карыйм. Әйе. Кулыңа син тутасың. Ярар. Аны битеңә ачмасын, яме? Мин әзер. Бурды булды, дуслар, вообще шәп булды. Рәхмәт бик зур. Күчәбез киләсе сорауга. Ой, Азат, менә шундый бер кызыклы приложение бар. Приложение. Әйе, приложение. Get Contact дип атала ул. Беләсеңме аны? Беләм. Бүет. Әлегә кушымтада синең кайсы атамаң юк. Кушымта приложение була инде. Азат Курьер, Казылык Азат Абитов, Сос Азат Казы Айтматова, Азат Краш Абитов. Кайсысы юк икән? Азат Краш Абитов. Курьер нәрсә менә? Яш вакытта булган. Мин вакытында курьерда булып эшләдем. Курьер нинди курьер? Ризык алып килә. Ризык әйе. Минем дус егетнең полуфабрикатлар сата иде ул. Хәләлни. Вот, менә шунда мин курьер булып эшләгән идем. Но аны вряд ли мин анда күп эшләмәм, шуңа күрә вряд ли аны Язып өлгергәннәрдер. Әйе, Казылык язарга могли бы Сос Азат Казык Айтматов, мин Айтматовда тора идем.
Азат Краш Абитов деп, менә, может, яшь вакытта Краш деп әйтәләр иде микән мен яшь вакытта. Күптән бит инде. Мин яшьлегем күптән үтте инде. Ул вакытта Краш дигән сүз булмандыр ул. Көрәш булгандыр, может быть. Может, көрәш булгандыр. Ну, көрәшмәдә көрәшмә. Может, Все-таки- очрашкансыздыр бер нәрсә. Азат курьер бу юктыр дип язып өлгермәгәннәрдер дип уйлыйм мин. Әйдә, шуны алабыз алайсаймы? Ансы юк име? Әйе, юк демек. Киттек, алдык беренче вариантны. Дөрес җавап. Азат Краш Абитов. Мин берегезне Краш ләкин түгелме? бар, беләсеңме? Краш сүзе чыккан мин өйләнгәннән соң чыккандыр. Бәлки. Мин өметләнәм инде шуңа. Әйе, ярар Ну алайсың. бар күңелдә өмет яши бит инде. Өмет әлбәттә инде. Әйе. Азат Краш Абитов дигәннән аның Азат Карл Абитов дигәне бар. Менә ул Карл нәрсә ул? Карл. Ней, минем ул миңа беләм кем язганы, ул бер генә кеше әйтә аны. Айрат исемле минем якын дустым. Без аңа авылда да күршедә яшәдек. Хәзер Казанда да күршедә яшибез. Менә икән. Мин балачак дустым, ул миңа Карл дип әйтә иде. Ней, Карл дигән ул GTA дигән уен бар бит. Әйе. Анда бит инде менә ни Карл кап-кара. Әйе. Мин яшәп вата шундый ук хәзер моның хәтле таза дип әйтмим инде. Ябык идем, бик нык ябык идем мин яшәкта. Һәм менә ул миңа шул уеннан чыгып Карл дип әйтә иде. Шундай чыккан нәрсә. Кушамат инде бу. Әйе, үзенә күрә кушамат. Әйе. Ул гына куллана торган. Демәк, бер генә единственный бер кеше булган Әйе. бу. Менә шуны без Краш дип яздык. Ярый, Азат, киттек, күчәбез дөреслек яки гамәлгә. Нәрсә сөйләсәң килә беренче булып, дөреслекме, гамәлме? Гамәл кылдык без, име? Әйе, гамәл кылдык. Ну, сораулар чөтү күп әйтәбез, гамәл кылыгын. Хәзер син Гөлсирингә шылтыратасың да. Һәм аннан сорыйсың. Гөлсирин, нинди теләгеңне үтисең килә, шул теләгеңне әйт, бүген үк үтим дип сорыйсың да. Ул сиңа теләк әйтә дә, син шул теләкне бүген үтәп куясың. Әйдәгез. Әйдә. Әйдәгез. Директ теләк булыр икән бу. Белмәйм. Аны- Ял итәргә китәм инде. Бәлки ял итәргә килер үзе генәме? Әйе. Бер интервьюда минем ишеткәнем бар иде, аның иреннәрен ясатасы килә икән иде дип. Моңа син гомумән ничек карыйсың? Ну, миңа кирәк дип санамыйм. Мин, мәсәлән, бер кешедә дә әйтә алмыйм, кемне күреп, менә иреннәрен ясаган, нинди матур дип әйткәнем юк инде. Андый нәрсә. Ну, бик күпертеп була, әзрәк кенә матур. Әйе, бәлки, әйе, күренмәсә, Әйе. бәлки теге мин сизми калсам һәм матур булса, сүзем юк. Вәт, Гөлсирин, ишет безне. Ләкин мин Мин этерәм инде, этерәм. Киттек, шалтыратып карыйбыз. громкая куяргамы? Авыл алмаса, Алай инде әлбәттә. вдруг. Бер тапкыр шалтыратабыз. Гөлсек, кара әле. Мында, в общем, жаза чыкты шундай уендайме. Син нәрсә телисең, шуны миңа әйтәсең дә, мин аны эшлим. Гөлсирин, шәпләп уйла. Нәрсә? Шәпләп уйла, Гөлсирин. Шәпләп уйнады, уйлады. Шәпләп уйларгаймы? Әйе. Только тизрәк мин зарядка бетте. Минеке бар. Бүген күтәргә дип. Бүген үк үтәргә, әйе. Бүген үтәргә ди. Бүген үтәргә. Хәзер менә әйме тапшырудан чыккач, мин кая телим, шунда алып барасың. Ярар. Фотосын җибәрәсез. Все, ярар. Сөйләштек. Но, минем белән торлашмыйсың бу көне буе. Ярар. Талашмыйсың диме? Нәрсә? Спорлашмыйсың ди, Спорлашмыйсың ди, яр. Кая беренче теләгеңне аңладым, кая телисең, шунда алып барам. Юк, беренче теләк кенә түгел бу, бу общийдер я. Мин кая телим, шунда алып барам, шунда алып барганда спорлашмыйсың. Ярар. Шәп булды Давай. бу, Гөлсирин. Давай. Давайте. Шәп. Всё. Димәк, спорлашмыйсың инде хәзер. Менә алып бар, әйтә икән, ресторанга алып бар мине дип. Барабыз инде. Барасыз инде. Анда мин дә ашым бит.
Қаралей. Дұрыс айтасың, шоңда сен де ашасың. Дұрыстенді. Яндекс Музыка платформасында тыңлаушыларың саны күпмегә якын икән? 35 мең, 36 мең, 37 мең, 38 мең. Мин езләгәндә уйлагай. Күрәсең Ну, монда? соңгы тапкыр караганда 30 шулайрак кебеге. 30 меңнән артык. 130. Бәлки безгә килгәченнән популярлык артып Амин, амин. Амин. Күпмегә айынаймы? Әйе, ойна. Айына якынча. Миңа күз кыстылар. Әйе. Дуслар, киттек. Хәзер менә мотор итеп күз кысканга, мин инде 2 дөрес моңа җавапны алып атам. 2нче һәм 4нчене. 35 булсын. Беренче. 37 булсын. 37 булсын дип белсен. Әй. Ярар, алабыз бу җавапны, киттек һәм дөрес җавап. 35. Азат мине шундый нәрсәләр эшләп куярга мөмкин. Алай ярым вообще что детские передачи безнең име? Әйе. Алдаларга ярамый. Менә балалар, әйе, дөрестән дә сез алдаламагыз. Әйе, безгә генә ярый. Безгә генә ярый. Киттек. Күчәбез дөреслеккә гамәлгә. Нәрсә сөйлибез, Азат? Әйдә булса дөрестлек булсын. Әйдә дөрестлек булсын дәйме. Дөрестлек. Май башында чыкты сезнең яңа җырыгыз. Яңа җырыгыз дип инде яңартылган җыр. Мәхәббәт шушыдыр дигән җыр. Лилия Хәмитованың җыры. Әлеге җырны сезгә бик теләп бирмәүләре ачыкланды. Ни өчен бик теләп бирмәделәр икән? Һәм инде бу җырга үзегезнең хокукны ничек алдыгыз? Ни өчен Гомумән бу процесс турында. бу процесс турында ул нәрсәдән башланды. Без аны ничек Гөлсирин әйтте инде менә шул җырны алып карасак ничек икән. Гөлсирингә ялгышмасам сеңлесе Гөлчәчәк әйтте. Аннан соң Гөлсирин шалтыратты Лилия апага. Лилия апа сразу юк диде. Но аны аңлап була, чөнки ул хитовый җыр, бик матур җыр. Ул безнең яшьлек поколениесе дип әйтимез инде шул җырасында үтте. Аны аңлап була. Без шуның белән ризалаштык та, аннан соң берәр айдан соң Марсель Махмутов исемле режиссер Беләбез. миңа чыкты, Роберт Абамиңнуллинның кичәсен оештырабыз диде. И менә кара җырларын кайсы сиңа ошый, оркестр белән җырлыйбыз диде, ясыйбыз диде. Әйе. Сайла диде. Ярар, сайлый башам да карыйм, мәхәббәт шушыдыр. Авторларын карыйм. Аңа кадәр мин кызыксынмаган, ким икән Оскар Усманов иҗат иткәнен беләм. Роберт Миннуллин абыйның сүзләре икән ул. Шуннан соң мин Гөлсингә шалтыратып әйттем дә, менә мен әйтәм, Роберт Миннуллин икән. Мәхәббәт шушыдыр, аның җыры икән, җырларга мөмкинчелек бар бугай дим инде. Оркестр астына бит бер тапкыр җырларга. Һәм без аны Марсельга шалтыратып әйттек, ләкин әйтмәгән Лилия апаның каршы килүенә, ул сөйләшеп карыйм диде, мосын төгәл хәтерләмим. Ну, авыррак булыр дигән фикер әйтте инде ул. Җырлыйсы килә. Без аны ул вакытта карамаган идек чыгарырга. Без аны менә шушы концертта җырлыйсы гына килгән иде. Оннан соң Гөлсирин шалтыратты Венера Хатовнага, Ганиевага киңәш сорап, ул бик еш сорый Венера Хатовна киңәшләр. Мин дә инде. Әлбәттә җырга килгәндә, менә шундый җыр ошый безгә, менә нинди җыр сайларга белмибез. То есть без менә шушы җырны сайлагач, икенче җырларны уже теге, карасак, Күзегез шуңа төште инде. инде. Шуңа төште дә. Шуннан соң Венера Хатовна әйткән, әйдә мин сөйләшеп карыйм. Лилия белән дип әйтте инде, сөйләшеп карыйм. Номерны җибәрде, Гөлсирин номерны җибәрде. Сөйләшеп карады, шуннан соң ул безгә шалтыратып әйтте. Всё, Лилия апагыз рөхсәт бирде. Җырлагыз дип әйтте инде. Вот шунардан соң әле ул вакытта да мин уйлаган идем, әле рөхсәт менә шушы концертта җырларга гынадыр дип. Шуннан соң аны Гөлсирин Лилия апага язды. Менә шулайрак сөйләшкәнсез икән. Җырлагыз, әйбәтрәк ясагыз, матур булсын. Мин сезнең өчен әле фраза шундай язабыз, кулачки держу дип язып җибәргән иде.
Вот шунысын җырлак та безгә ошады, без аны тиз арада ясатып чыгарга уйладык. Яздырдыгыз инде. Яздырдык та аны Лилия апага җибәрдек. Лилия апа инде икенчерәк төрлене икенчерәк аранжировка көттем, яңарак аранжировка көттем дип, ләкин безнең менә күңел Шулай ятты. шулай ята, нәкъ менә аның музыкасы белән ясарга дип. Шулай. Менә шул хокукны шундый юллар белән алу кыен булмадымы? Олай дөрес түгелдер инде ул дип менә теге элемтәләр аша була бит инде бу. Ну, мен аны дөрес түгел дип санамыйм инде. Без аны бит инде безгә алып бирегез әле ул җырны дип шалтыратмадык. Менә ул Венера хатының бит инде аның тәҗрибәсе күп. Ул ситуациядә безгә нишләргә икән дигән фикер белән без аңа чыктык. Теге әйдә мин сөйләшеп карыйм дип, әйдәгез мин сезгә алып бирәм аны дип әйткән сүз түгел бит инде ул. Сөйләшеп карыйм дигән. Без киңәш сорап шалтыраттык. Менә Венера хатны әйдә сөйләшеп карыйм дигәч инде без нәрсә дип әйтик инде. Әйдәгез дидек. Вот шуңа күрә без ул җырны теге үзебезгә присваивать итмәдек. Без аны һәр вакыт, һәр чыгышта без аны Лилия Хамитованың репертуарынан дип әйтәбез һәрберсендә. Сезнең хокукларыгыз сүзләргә генәме әллә җырга дамы? Юк, безнең хокук теге документаль күренештә юк ул. Ул безнең теге сүздә генә. Без Оскар абыйга шалтыраттык, шулай Оскар абыйдан да без рөхсәт сорадык. Оскар абый мин каршы түгел. Лилия апагыз белән сөйләшеп бетерегез. Роберт абый шулай каршы булмас идедер дип уйлыйм дип әйтте дә безгә. Ләкин документлар мин бирмим. Менә минем сүз сезгә. Җырлагыз. Димәк, сүздә килештегез инде. Әйе, сүздә килештек. Ул теге безнең җыр түгел ул. Без аны бездә рөхсәт кенә бар аны башкарырга. Шулай бүтән кешеләр дә башкаралар, әгәр Лилия апа рөхсәте белән дә әлбәттә. Кавер шикелле. Әйе, кавер шикелле була ул, әйе. Аңлашылды. Әйе. Ярый, алайса бернинди конфликтта булмагач, конфликт юк. Кирмәгәченнән бик яхшы. Конфликт булса без алмаган булыр. Әйе, конфликт булса алмаган булыр. Тыныч кына үтәдер. Әйе, әлбәттә. Ярый, башка яңа җырларга килгәндә, тагын шундыйрак җырлар буламы? Булачакмы? Иске җырларны яңартып? Әйе, бу менә белмим, ул теге хәзер әйтәләр бит тренд диләр. Тренд шундыймы, чөнки күп артистлар алып җырлар элекке җырны, ул менә минем күңелгә дә ул шулай ята. Элекке җырлар. Мен аны бәләкәй чактан ук әйтим, мин әйтәм, менә элекке җырларны алып җырлагыз бар бит алар дип. Алар ничектер теге ностальгия дип әйтимме соң? Әлбәттә, безнең балачак бит ул. Шуңа күрә алар безгә җылы, шуңа күрә алар безгә якын. Аларны рәхәтләнеп эшләп була инде. Яңа җырлар эзләгәндә ул кыенрак инде хәзер. Яңа әйбәт җыр табу. Иҗатыгызда уңышлар теләп калабыз һәм күчәбез киләсе сорауга. Елмай җырының постерында, сүрәтендә нинди төс юк? Нинди төс юк? Әйе, көрән, сары, яшел, кызыл. Әлеге җыр турында сиңа әйтеп китәсем килә минем. Бу җыр безнең татар җырларыннан ничектер менә аерылып тора. Чөнки безнең татар эстрадасында гаилә турында, дуслар турында шундыйрак җырлар күбрәк. Бу бит елмай син кешене позитивка чакырасың, итерәсең. Ничектер аерылып тора. Бик матур, әйбәт. Рәхмәт. Сары, точно бар. Кызыл бардыр дип уйлыйм. Көрән тоже бардыр. Көрән коричневый уйлыйм. Әйе. Яшел юктыр анда. Яшел юктыр дип уйлыйсың. Дип уйлыйм, әйе. Яшел калсын. Бәлки калмасын. Калсын, матур төс бит. Татар төсе, Татарстан төсе. Әйе. Киттек, алдык. Бер җавап. Әлбәттә, яшел юк. Менә сине тагын бер булмады. Менә шул бер генә аны алып була ул алымны. Бер генә опция бар шунда. Әйе. Сез бит Гөлсирин белән икегез дә концерт эшлисез. Икегез дә концертта йөрисез. Әле бит Сылу да бар. Сылу сезнең белән йөри. Менә синең бәлки уйларыңа килгәндер. Мин генә үзем генә эшләсәм иде, Гөлсирин инде генә утырсын иде дигән уйлар бармы? Әйе, бар иде. Анда уйлар ул әллә бар инде. Ул күбрәк Гөлсириннең теләгеннән тора инде. Күбрәк шул яктан. Ләкин без аны уйлаганда мин Гөлсиринсез концертларда йөргән бар. Әле ул фондта эшләгәндә Гөлсирин фондтан иртәрәк китте. Шунда эшләгәндә һәрбер менә без килә идек нигә? Площадкага килә идек. Һәрбер авылда, шәһәрдә, районда Гөлсиринне сорыйлар иде. Кая Гөлсирин, нишләп Гөлсирин алып килмәдең? Менә шул сораулардан да курктым дип әйтмим инде. Ну шул сораулар бик күп булыр дигән фикер тоже. Ник үзең генә килдең дигән шикелле. Әйе, шулайрак булыр шикелле. Тамашачы мәсәлән мин дөрес тә уйламыймдыр инде.
концертка килгәндә Гөлсиринне күрергә дә киләләр бит инде. Әлбәттә. Мәсәлән, ә килгәч аларның кәефләре төшәргә мөмкин. Мәсәлән, әгәр дә алар концертка килгәч кенә белсәләр, шул нәрсәсе бар. Икенче яктан ул дөрес түгел, чөнки без Гөлсирин белән үзебезне аерым-аерым җырчы дип йөртәбез инде. Үзебез эшебезне. Әйе, без телибез дә үзебезне аерым-аерым җырчылар дип йөрсенәр, ләкин менә шулай килеп чыга, теге безнең элеккеге бергә һаман йөргәнгә күрә инде ул. Гел бергә күрергә телиләр. Әйе. Ул бер яктан кыенлыклар да тудыра инде, чөнки һәрбер чыгышка, һәрбер анда мәсәлән кайдыр безне чагырсалар да, безгә икебезгә чыгып китергә туры килә. Бөтен гаилә белән инде безнең очракта. Икәүгә түгел, Өчегез бергә. Шуңа күрә ул үзенең кыенлыкларын тоже тудыра. Миңа калса, Гөлсириннең дә өйдә утырасы килмидер. Гөлсирин ул Ничек дип әйтә үзе? Гөлсирин үзе минем өйдә генә утырасы килә, бала белән генә дип әйтә ул. Ләкин концерт үзен күрсәтә инде. Концертка килгәч инде ул уже күзләре икенче төрле яна, уже теләкләр икенче төрле була башлый. Шуңа күрә теге и хочется, и колется диләр бит шуңа шикелле. Ярый, миңа калса сез дөрес җавабын табырсыз бу ситуациягә Алла инде. бирсә. Алла бирсә. Икегезнең дә күрәсе килә концертларда, дөрес әйтәсең. Икегезнең дә күрәсе килә, дуэтларыгызны да ишетәсе килә. Аерым-аерым да тыңлыйсы килә шул бер концертта. Шуңа күрә Алла бирсә, мотор концертларга әле тагын килербез күп иттереп, сез генә ясагыз концертларны. Амин. Алла бирсә, тырышабыз. Киттек, алайса, күчәбез киләсе сорауга. Телеграм турында сөйләшеп алабыз. Синең Телеграмда үзеңнең бер битең бар. Әйме, анда канал дип әйтик инде. Анда син кешеләргә шулай язасың, алар сиңа комментарийлар язалар. Менә без иң беренче дип башладык бит. Иң беренче дип битерик. Телеграм каналыңдагы иң беренче пост ничә лайк җыйган иде? 21, 23, 25, 27. Ничегрәк икән? Анда һаман шул лайклар тораймы? Әйе. Сез хәзер караган бит менә, әйме? Әйе, хәзер караган. Алар алай тиз үзгәрми. Телеграм каналында иң беренче 23, 21 микән. 21-дер. Дип уйлыйм мин. Мин инде хәзер сине беренчедә бора алмыйм, шуңа күрә җавапны алабыз. Дөрес җавап. Һәм бирергә кирәкми дә. Шуңа күрә борман дайым. Әлбәттә. Күчәбез дөреслеккә гамәлгә. Я Азат, соңгы сорау булды инде бу. Соңгы булып, нинди гамәлме, әллә дөреслекме сөйлисең? Әйдә, гамәл. Тагын бер гамәл. Әйе. Әйдә, тагын бер гамәл. Мин сиңа хәзер эмодилар күрсәтәчәкмен. Һәм син шул эмодиларны тонып, нинди җыр икәнен анда икәнен белеп, әйме? Ул җырны җырларга тиеш буласың. Демәк, сиңа беренче эмоди рәтен күрсәтәбез. Так. Бу бөтен кеше белгән җыр име? Кеше белгән җыр, бу бик популяр җыр. Бик популяр җыр. Сезнең репертуарыгыздан түгел. Ага. Сәгать. Һәм бу нәрсә? Агачмы бу, пальма бу, островмы? Анда иң күбе нәрсә? Яшь. Островта иң күбе. Песок. Әйе. Һәм нинди җыр инде монда? Ком сәгате. Әлбәттә. Әйдә шуны җырлыйк әле рәхәтләнеп. Дилән Нигъмәтуллинаның репертуарыннан. Ком сәгате. Ком сәгате. Ага гомерләребез. Ага тормыш мизгелләре. Кадерләрен белмибез. Оныттым ничек ул? Кадерләрен белмибез. Шулай рәгә. Әйе. Күптән тыңламаган бу җырны. Әйе, аба минем бик яраткан җырым ул, шуңа күрә сезгә дә биргә булдым. Киттек. Хәзер икенче җыр әйме, ул булачак искерәк җыр. Искерәк җыр. Так. Бу Вайтып, ничек күрсәтәбез? Сәлам. Юк. Мин сине яратам. Яратам түгел. Мин сине. Менә кочаклап алабыз, анда кочаклап алу күрсәтелгән, әйме? Әйе. Кочаклап алабыз кайчан? Мин сине шундый сагындым. Әлбәттә.
Күңелем шуңа мыңылы, айны бұлытлары қопласа, табарсың мекен юлыны, сен де шулай сағына қалысаң, қарама жиләріме, жыр болып келіп кірерсің, наз тулы ерегіме. Супер. Рахмет. Вообще. Әзірәк кенә күз яшьләрем дә килде. Киттек өченчесе. Явақарлар. Әйе, сезнең репертуардан инде монсы хәзер. Қара, өзің репертуарына орак жырларға. Ява қарлар. Ява қарылар, яңа елінің қары ява, қар үстіне де ушағы болып, яшілік елларым яна. Рәхмәт бик зур. Бетте бу эмодзилар әйме, безнең тапшыруыбыз да ахырына якынлашып килә инде. Әмма дә ләкин, мин һәрбер үзебезнең кунагыбыздан безнең яшь буыныбызга нинди теләкләр әйтә алыр идегез дигән сорау бирәм. Шуны сорыйм. Синнән дә сорыйм. Нинди теләкләр әйтә алыр идең? Яшьләргә нәрсә телисе килә? Укыгыз, анары укып өлгерәм, анары эшләп өлгерәм дип уйламагыз, чөнки вакыт бик тиз бара. Шуңа күрә нәрсә уегызга килә, шуны тотыгыз да эшләгез. Бер нәрсә турында гына озак уйлап йөрмәгез. Чөнки әйткәнемчә, вакыт тиз уза. Тәртипле булыгыз, әти-әниләрегезне тыңлагыз. Әти-әниләр начарлык әйтми. Алар сүзләренә колак салырга кирәк обязательно. Һәм бер нәрсәдән дә куркмагыз. Шәп. Шул. Рәхмәт. Супер. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Дуслар, инде әйткәнемчә, тапшырыбыз ахырына якынлашты. Минем сиңа бер бүләгем бар. Менә шундый матур кәнәфи, без синең белән матур кәнәфиләргә утырып, матур әңгәмәләр алып бардык. Инде безнең тапшырыбызны шул кәнәфиләргә карап искә алырсыз. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур килүеңә, сиңа иҗади уңышлар теләп калабыз. Инде күп-күп концертларда көтеп калабыз. Амин. Зур рәхмәт чакыруыгызга. Дуслар, безнең инде тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Сез безгә комментарийлар языгыз. Әлбәттә, безнең Шаян ТВ YouTube каналына язылыгыз. Инде без сезнең белән саубуллашабыз. Безгә бүген Азат Абитов килде һәм китте. Хуш-хуш!